Китап һәм шигърият халкыбызның мәңгелек юлдашы. Бүгенге көндә кесе китабы форматындагы җыентыклар чыгару иң отышлы алым. Бигрәк тә яшь шагыйрь язучылар өчен үз китабыңны булдыру зур вакыйга. Бу яңа талантлар табарга, аларга киләчәктә дә туктап калмаска иҗат итәргә омтылыш бирә. Татарстан китап нәшриятының җәйге аланчыгында яшь авторлар катнашкан чара белән тулырак киләсе язмада танышырга мөмкин. Исәнмесез, китап сәхифәсе белән сезне мин Ләлә Зайнуллина таныштырам. Быелгы җәйнең матур көннәренә һәммәбез соклана. Шул мөмкинлектән файдаланып, тормыш шау-шуыннан арынып, җанга ял алыйм дисәң, яраткан китабыңны кыстырда табигатькә чык икән. Татарстан китап нәшрияты Татмедиа акционерлык җәмгыяте бинасы янындагы әдәби кафеның җәйге мәйданчыгында әлеге мөмкинлекне тудырды. Яшь авторлар Алмаз Мансуров, Лилия Гыйбадуллина, Булат Ибрахимов, Гөлназ Газизова, Ләйлә Хәбибуллинаның кесе китабы форматындагы шигырь җыентыклары яңа форматта тәкъдим ителде. Татарстан китап нәшриятында елына гомумән 200-гә якын исемдә китап чыга. Бу инде ял көннәренә алып атсак, көн сайын яңа китап дигән сүз. Һәм инде яшьләребезгә игътибар бирмәсәк, бу бик зур гөнаһ булыр. Шуңа күрә дә без бүген бу беренче проект түгел, узган елларда да без шактый гына менә җыентыкларда яшьләребезне биреп бардык. Аларның шигырьләрен, аларның язмаларын. Ә инде бүген менә шушы 5 яшь шагыйрьгә менә олы шигърияткә зур бер адым ясау, ул инде безнең өчен дә киләчәктә менә бу талантларын үсерләр дигән өметтә булуыбыз безнең өчен дә бик зур вакыйга булып тора. Һәм киләчәктә дә бу проект дәвам итәр дип уйлыйбыз. Кесе китабы сериясе белән чыккан җыентыкка аларның моңарчы бер кайда да чыкмаган әсәрләре урын алган. Укучылары белән очрашуда яшь авторлар үзләре белән таныштырды, шигырьләрен укыды. Ничектер киеренке, бер төрле тиз агышлы заманда яшибез. Кеше шуңа күрә шигърияткә, иҗатка, матурлыкка күңеле белән тартыла торган, шул җанына җитмәгән ялны, матурлыкны шуннан эзли торган чорда яшибез дип уйлыйм мин. Бәрәкәтле җыентыклар булсын, бәрәкәтле башлангыч булсын. Күңелең чипчиста, кичерде ул сине, аңлады. Кешеләр йоклады, күңелең уйланды, уянды, таң алды. Авторлар яшь булуларына карамастан, аларның шигырьләрендә тирәнлек, татар тарихы, гамьли күңелләре чагыла. Ләйлә Хәбибуллина өчен әлеге очрашу бигрәк тә дулкынландыргыч. Бу аның тәүге китабы. Әллә нигә ярсуына, алсуына тамырларның битарафлык, рәхәт туйгы һәм куркыныч. Артык тыныч диңгезләрнең дулкыннары, упкыннарның биеклеге кысмый тонны, тынгы бирми бары кышлар, ник җитми ул. Иң өметле каләм, яшь каләм ияләре. Алар инде узган елларда төрле җыентыкларда, антологияләрдә дөнья күргәннәр иде. Бүтән язучылар берлеге әгъзалары менә билгелерәк шагыйрьләр бүген менә Гази Нурмурат, Ленар Шаих, Рифат Салахлар, Илсия Рексанова. Алар барысы да шул ук вакытта мин дә бик күп конкурсларда без бу егетләрне, кызларны инде күзәтеп килдек. Аларның барысы да бик күп конкурсларда җиңүчеләр, гран-при ияләре, Иделем Акшарлагымы ул, Глаголицымы, Әллүкеме, Шигъри Сабантуймы. Алар барысында да катнашып, инде билгеле генә казанышларга ирешкәннәр. Кешене хәзер әйтәләр, шигырь укымыйлар диләр, ләкин Татарстан китап нәшрияты чын мәгънәсендә безнең халык әле шигырьләр укый дип әйтә. Һәм чын мәгънәсендә укый да. Алар әдәбиятта үзләренең әйткәнемчә үзләренең юлларын тәгаенләделәр. Алар үзләренең стильләрен булдырдылар инде. Һәм алар безнең чынлап та бик зур өмет тотып торган яшьләребез. Менә аларның кичкенә китаплары чыгып килә. Минем бик күрәсем килә инде аларның хәзер саллы китапларын. Чөнки алар инде саллы китапларын чыгарлык дәрәҗәгә миңа калса җиттеләр. Ул яшькә дә җиттеләр һәм аларның иҗатларында моңа мөмкинлек бирә дип уйлыйм. Яшь шагыйрь язучылар өчен үз китабыңны булдыру зур вакыйга. Бүгенге чара аларга киләчәктә дә туктап калмаска, иҗат итәргә омтылыш бирсен. Китап һәм шигърият халкыбызның мәңгелек юлдашы булсын дигән теләктә бүгенгә саубуллашам.